Каһарманлык ул сугыш кырында гына күренми. Тормышта һәр кемнең йөрәк батырлыгын күрсәтер өчен мөмкинлекләре бар дип исәпли Татарстанның халык шагыйре Ринат Харис. Шундый каһарманнарның берсе хакында тулырак алдагы язмада. 175-нче гимназиядә күренекле шәхесләр белән очрашулар электә оештырылган. Әмма монысы аеруча истәлекле тарихи вакыйга. 70 еллык иҗат тәҗрибәсенә ия халык шагыйре Ринат Харис белән әле алар беренче генә очраша. Шуңа да әзерлек көчле булганы сизелеп тора. Эй, Казан ханлыгы улы, тарихлы да яшь тә син. Яшь буынны иҗат дөньясы белән таныштырудан тыш Ринат ага Харис әманәтен үтәргә килгән. Рәшит Вахапов фонды оештырган чарада катнашып алган 100 мең премиясен ул гимназия вахтеры, балаларның гомерен саклап калуга үз өлешен керткән Тәскирә Әхмәдуллинага тапшырды. Тәскирә Әхмәдуллина тумышы белән Ринат аганың якташы Буа төбәгеннән. Буа якташлыгы һәр вакыт үзебезнең якташларыбыз, Казанда яшәгән якташларыбыз турында белешеп яшибез. Алар нәрсә эшли, кая бара, барсын да белеп торырга тырышабыз. Алай гына да түгел, әле Тәскирә ханым минем әтиемдә дә мәктәптә укыган ханым булып чыкты. Шуларның барсын да белгәч, әлбәттә мин рәхәтләнеп Рәшит Вахапов исемендәге премияны үзебезнең күренекле якташыбыз, каһарманлык күрсәткән кешебез Тәскирә ханымга тапшырырга булдым. Ринат Харис фикеренчә, Тәскирә Әхмәдуллина йөрәк батырлыгы күрсәткән каһарман. Мин шатмын, безнең Буа районында шундый зур дәрәҗәле кешебез шушы мәктәптә, шулай күңелле кичә үткәреп, зурлап, хөрмәт итеп, ярдәм иткән өчен бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Тәскирә Әхмәдуллина белән якташлар булуыбызга чын күңелдән горурланабыз дип сөйләде сәхнәдә чыгыш ясаган Буа якташлык җәмгыяте президенты Ирек Закиров. Бик горурланабыз. Тәскирә Харисның да Буа районы Күлчеркен авылында туып үскәненә. Шунысын да искәртеп үтик. Буа җәмгыяте ярдәмгә мохтаҗ якташларына һәр даим булыша. Әлеге игелекле чарада шуны дәлилли. Һәр хәлдә гимназия балалары өчен әлеге очрашу игелеккә өндәү үрнәге булып күңелләренә кереп калды. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.